кар агышы, хөрмәтле Сәрмәсән районының тырыш халкы, һеҙҙе Башҡортостандың Илеш районы тәбрик итә. Тамырҙары быуаттар төпкөлөнә тоташҡан, үҙендә халыҡтың ғөрөф-ғәҙәтен, йолаһын, мираҫын, мәҙәниәтен һаҡлап килгән халҡыбыҙҙың милли хеҙмәт байрамы Һабан туйҙары менән. Был байрам халыҡсан тәбиғәте, рухы, милләт-ара татыулыҡты, берҙәмлекте нығыта һәм һаҡлай. Шаугыр килә киң болондар, ҡырҙар һәм һыу буйҙары, ҡотло булһын яҡын дуҫтар, йәмле Һабан туйҙары. Һабан туйҙары яҡты, матур, рухи шатлыҡ менән иминлектә үтһен. Һабан туйҙары мөбәрәк булһын! Милләттәшләр, Австралия татарлардан сезгә зур ҡайнар сәләмләребеҙне ебәрәбеҙ. Татарстан Республиканың Черемшан районының татарларны Сабантуй бәйрәме белән ҡотлайбыҙ. Бәйрәмегеҙ уңышлы булсын. Our dear brothers and sisters, Tatars in Cheremshan in Tatarstan Republic, we're sending you a very hot and warm greetings from all the Tatars living in Australia, especially in the city of Adelaide. We congratulate you with the Sabantui festival and wish it is very successful. Исәнмесез, дуслар, Черемшан халкы. Мин Европадағы ханым татар хатыннары оешмасы әгъзасы һәм Италия татарлары иҗтимагый оешмасы президенты Лилия Шәйхиева булам, Болонья шәһәре. Мин сезне чын күңелдән үзебезнең милли бәйрәмебез Сабантуй белән котлыйсым килә. Матур булып үссен, гөрләп үссен. Ciao a tutti, buongiorno Ceremshani. Tanti auguri di vostra bellissima festa Sabantui in Ceremshan. Vi auguro tanti amore, tanti felicità e un bacione grande da parte mia. Ciao ciao, buona festa. Selam Ceremshanlar, millettäşler. Min Aysel İsmailova bulam, Amerika Qoşma Ştatlarının Philadelphia şəhəri Tatar Cəmiyyəti vəkili, həm aktivisti. Sizgə AQShdan həm Philadelphia'dan zor selamlar. Sizgə könüllü itib, qızıq yasab uzdurduğunuzu tiləyib Sabantuyni. Hatta hazırki biraz bilgisiz şartlarda da şılay Tatar mədəniyyətini, həm Mişər mədəniyyətinə tuğrı bulub qalığızqa, hem çın tatarça beyram itirge kengilligiz көтәрелеп тұруына biz бик шаланабыз һәм гырланабыз. Онлайн форматта булса да, шоу гер килеп узсын бәйрәмегез. Алдагы елларда бездә шулай Сабантуйларын, төрледән-төрле милли очрашуларны гел уздырып тора идек, ләкин быел мәгълүм сәбәпләр аркасында без булардан мәхрүм калдык. Шуңа да карамастан, шулай бердәм булыйк. Татар мәдәниятен, Mişər мәдәниятен үстереп торыйк, телебезне үстереп торыйк һәм гөреф-гадәтләребезне алдагы буыннарга да тапшырып барыйк. Хәерле көннәр! Төркия татарларына, Татарстан Республикасы Черемшан районы халкына кайнар сәламнар. Сезне Сабантуй, татарның борынгы хезмәт һәм дуслык бәйрәме белән котлыйбыз. Укмашкан чәкчәктәй бергә булыйк, бердәм булыйк. Татарның киләчәге хәерле һәм уңышлы булсын. Хөрмәт белән Иске шәһәр татарлары мәдәният һәм ярдәмләшү оешмасы. Buongiorno ragazzi, я Альбина Газизова из Италии, регион Пьемонт. А я Усуба Мирова из Лигурии. Мы представляем диаспору татар, Дуслар, которая объединяет всех татар и башкир на севере и вообще всей Италии. Мы хотим вас поздравить, друзья, с праздником Сабантуй, потому что это очень серьезный праздник, как для татар, так и для башкир. А еще мы вас приглашаем к нам в гости 23-24 октября. У нас будет тоже грандиозный Сабантуй на Виве в Генуе, где вы сможете подружиться и насладиться солнечной Италией. Приводите своих друзей и родственников. Будет интересно. Все подробности можете увидеть на сайте diasporatatar.it.
А также заходите к нам на личные страницы и страницы нашей диаспоры во всех соцсетях. Сәлем Италиядан. Салям Италиядан. Исәнмесез, дуслар. Татарстан Республикасы, Чермешан район халкын, Казахстан Республикасы, Кустанай шәһәре, татарлар һәм башкортлар исеменнән Сабантуй бәйрәме белән тәбриклибез. Сезгә исәнлек, саулык, бәхет телибез. Сабантуйлар безне берләштерә һәм һәрберебезгә яңа көч һәм киләчәк көннәргә ышаныч китерә. Бәйрәм белән сезне. Сәлемсез, кадерле дуслар. Я певица Дилия Ахмедшина. Нахожусь сейчас в этнографическом музее Туганьяк в деревне Чепурники Волгоградской области. И от лица всех татар и татар Волгоградской области хочу поздравить жителей Черемшанского района с национальным праздником Сабантуй. Шын күңелдән сезгә бәхет, шексез шатлыклар телибез. Крепкого здоровья вам и вашим близким и процветания. Бәйрәм белән, с праздником! Tataristan Cumhuriyeti'nin Çirmişen rayonunda yaşayan siz hürmetli tuğanlarımız, kan kardeşlerimiz. Sizni Türkiye'nin İstanbul şehrinde 1955 yılda barlığa kilgen İdil Ural Türkleri Medeniyet hem Yerdemleşu Cemiyeti isminden hem üzüm şahsen Zur Tatar halkının milli beyremi Sabantuy unayından hem Tasır'ın 100. yıl yübileyi unayından ihlas günülüm bilen tebrikliyim. Biz Zur Tatar halkı. Biz şundi halk. Tırışkan, akıllı, bay, şundi matur halk. Bizge ata babalarımızdan kalgan örf adetlerimiz, dilimiz, tenimiz, bularının barsını da şu zur mirasını saklap, kilesi buğunlarga bilek iterge tiyişbiz. Bu biznin ata babamızga burşabız. Şunun için tırışacakbız. Alga kiter işi. Bu bizim burş. Bizim kuldan gelir, barsı da Allah verse. Sizlerge hemmegizge sağlık, selametli, gayle bahıtı, tulu isteller, hem tügerek ek bahıtlı imin günler dileyim. Bu Sabantuy bayramı jir şarında yaşayan Tatar halkına bahitli mizgiller bile gitsin. İsen sağ bul Tatar halkım. Hürmetlerim bilen. Viel Grüße aus Deutschland. Kaderli şirmeşençiler, sizni Germaniyadan hanım Tatar Hatın Kızlar Uyuşmasından Qaynar selam. Sizni şan көңелдән Сабантуй бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Авыр корона очрына карамастан, siz bizga үрнәк булып, халыкның мәдәни традицияларын хөрмәт итәсез, саклыйсыз. Кызганычка каршы, самолетлар очмый, без сезгә әти-әниләребез, туганнарыбыз, дусларыбыз, кардәшләребез, авылдашларыбыз янына Сабантуй бәйрәмнәренә кайта алмыйбыз. Ләкин күңелләребездәге теләкләребезне интернет челтәрләре аша җибәрәбез. Зур уңышлар, байлык, муллык, тазалык, бәхет, мәхәббәт теләйбез. Сабантуйлар һәрчә гөрләп торсын. Туганнар, авылдашлар, кардәшләр, дуслар Сабантуйларга кайтып очрашсын. Бергәләшеп, гөрләшеп, җырлап диеп, бәйрәм итсен. Дорогие жители Чермиченского района, вам горячий привет от Союза татарских женщин Ханым в Германии. От всего сердца поздравляем вас с праздником Сабантуй. Несмотря на сложное время, вы для нас остаетесь примером для подражания, чтите и бережете культурные традиции своего народа. К всеобщему сожалению, самолеты не летают, и мы к своим родителям, друзьям, родным, односельчанам пока прилететь и разделить веселье Сабантуя не можем. Несмотря на это, мы можем через сеть интернета отправить вам наши искренние пожелания.
Желаем вам больших успехов, здоровья, богатства, счастья, любви. Пусть всегда устраивается Сабантуя, собирая родных друзей и близких вместе. Здравствуйте! Исторический парк България 5 лет является партнером организации «Волжки българи» и участвует в замечательном празднике Сабантуй България, который стал любимым и популярным у нас. Поздравляем жителей Черемшанского района Республики Татарстан с Сабантуем. Желаем всем веселого праздника, добра и плодородия. Ждем вас в гости в исторические парки. Добре дошли, добро пожаловать. Рехим и Тегес.